Жители любой страны гордятся своей родиной, гордимся ею и мы. Татарстан – республика многонациональная, многокультурная, многоязычная. Здесь проживают представители более 100 разных народностей. Сегодня мы расскажем вам о кряшенах, или как еще называют крещенных татар. Кряшены – малочисленная этническая группа, которая входит в состав татар Уральского, Волжского регионов. Однако большинство представителей этой народности считают себя отдельным народом. По данным Всероссийской переписи 2010 года на территории РФ проживает 45 422 кряшен. Из них порядка 28 тысяч живет в Татарстане. Кряшны живут в Мензелинском районе. Один из представителей нашего коллектива – это я. Немного истории. Эта народность начала формироваться в 16-17 веках во время христианизации татар Поволжья и христианизации нерусских народов Поволжья в начале 18 века. Ике Юшады элекке заманда татарлар булган. Анда татарлар яшәгәннәр. Аннан безнең авылга урыслар килеп, чиркәү салганнар. Ул чиркәүне салгач, безнең ике Юшадыны, бөтен ике Юшадыны бөтенесен чукындырып бетергәннәр, керәшен ясаганнар. Ә Җәмә балалары алар качып котылганнар. Алар ул якын-тирә авыллар качып киткәннәр җыракка, алар чукынмыйча калган. Ә ике Юшадыны чукындырганнар. Сегодня у народа есть священники в своей церкви. В процессе формирования у этого народа появились свои говоры татарского языка. Но во всех говорах сохранились старотатарские архаичные слова. Практически все кряшны являются двуязычными, то есть владеют русским языком. Кряшны строили жилища с сенями УЛД и избой Ы. У входа ставилась печь, был красный угол, кояш почмак, где размещались иконы, религиозные книги, наличники, углы дома, ворота украшали рельефной резьбой. Мужчин носили рубахка-соворотка с узорным поясом азиат, водочные шляпы, летом русскую фуражку, женщины носили вязаный головной убор, ок-колфак, замужние надевали суряке, поверх которого повязанный платок. Женщины использовали много украшений из монет, браслета, накосники, шейные украшения, шелбыра. В процессе многовековой истории у кряшен сложилась оригинальная национальная кухня, которую мы вам представляем. Предлагаем вам познакомиться с некоторыми кряшенскими блюдами. Большое значение кряшны уделяет своим традиционным праздникам. Сегодня мы хотим с вами показать праздник Тройсын. Практически каждый праздник сопровождается семейными, календарными, обрядовыми песнями. Песни кряшен лирические, протяжные, с припевами. Есть определенная традиция, которую кряшны придерживаются, когда отмечают праздники. Вот небольшой праздник мы сейчас показываем. Кунак, бүген су буена барган идем, канның яфраклары шундый матур итеп бизәлгән. Ни өчен икән? Тройсын бәйрәме бит бу. Ә нинди бәйрәм соң ул? Керәш, керәшен татарларының милли бәйрәме, җапрак бәйрәме. Тройсын, яфрак бәйрәме. Тройсын, төшемдә күрдем. Атылган җолдыз сыман сузылып үтте яшьлегем авылым уртасыннан. Кемгә кум, кемгә пешкә шәм, кемгә кода килә. Иртәдән кичкәчә аш йөри өйдән өйгә. Кемдә күзикмәк, кемгә ай, кемдә аймагы, кемдә пилмәнкә. Барсы да бар өстәлдә. Безнең Мәди урамы себермәсәң дә такыр, безнең авыл кызлары бизәмәсә дә матур. Ана килә автомобиль, җәлеп батар. Чаллыда мәче җигеп кунакка килде. И, безнең Иван кунакка чакырган була бит, чабатага утырып дигән була. И, син бит йокы чүлмәге, кире кигән күлмәге. Кунакка барыйм дисәң, мич башына качасың. Ха-ха-ха, менә кызык ичмасам. Дус Дусларым, үртәшмик әле, бәйрәмнең җәмен җибәрмик. Әйдәгез әле, Тройсын җырларын җырлап, авылыбызга урамнарын җәм кертик әле. Зәңгәр китап тышына, зәңгәр китап тышына, зәңгәр китап тышына, зәңгәр китап тышына, кемнәр генә гашыйк булмас, кемнәр генә гашыйк булмас, кабер тушына. Кызлар, малайлар, килегез әле, бер кызык сөйлим. Бүген Иваннарга барганда мондый хәл булды бит әле. Бара идем шуннан. Ап итте, хап итте, корсагыма ат типте. Җыртылып китте күлмәгем, чак-чак кына үлмәдем. И алдакчы! Кызлар, егетләр, Турысынга кунаклар җыелган, әйдәгез уйнап алабыз! Ямьле Әйдә, биеп алабыз! Әйдә! Бер көн яныма килдең, яратамын бит дидең, яндырма йөрәккәемне, көл итәсең бит дидең. Белми дисеңме әллә, күрми дисеңме әллә, үзең сиздермәгәч төнлә сизми дисеңме әллә, белми дисеңме әллә, күрми дисеңме әллә, үзең сиздермәгәч төнлә сизми дисеңме әллә. Сөеп йөрүләреңне, көеп йөрүләреңне, сине күргәч ялгыштырам атлап йөрүләреңне. Белми дисеңме әллә, күрми дисеңме әллә, үзең сиздермәгәч төнлә сизми дисеңме әллә, белми дисеңме әллә, күрми дисеңме әллә, үзең сиздермәгәч төнлә сизми дисеңме әллә. Ә мин сезне Тройсынга, үзебезгә чакырам. Килегез безгә, самовар куярбыз. Сез килгәч куярбыз, сез киткәч эчәрбез. Кызлар, малайлар, болай утырып эш чыкмас, конфет ашап төш чыкмас. Киттек түбән очка. Бәйрәмебез күңелле үтсен, карендәшләр. Дуслар, инде көн кичкә дә уза башлады. Әле бит безнең каеныбыз сулга илтеп салып, матур теләкләр, юраулар әйтәсебез дә бар. Әйбәт кенә укысам иде. Сыерыбыз ике бозау китерсен иде. Берәр матур кыз тапсам иде. Шушы ямьле Татарстаныбызда дус, тату, матур яшәсәк.